Әбеден шараттағы номинация «Үзенчәлекле тавыш» дип атала. Номинантлары безнең экраннарда. Үзенчәлекле тавыш номинациясе. Эльмира Нагыймова «Гомер үтеп бара». Индива «Мизгелләр». Диля Нигъматуллина «Шул да җитә». Үзенчәлекле тавыш номинациясе җиңүчесе исемен атап, аңа лаеклы бүләген тапшырыр өчен сәхнәгә композитор, аранжировкалар остасы Мухин Марат Фәрит улын чакырабыз. Рәхим итегез сәхнәбез түренә. Фәрикиш Казан, исәнмесез? Бәйрәм белән сезне. Кошабыз. Кем дип уйлыйсыз? Гомер үтеп бара. Эльмира Нагыймова. Эльмира Нагыймова. Рәхим итегез сәхнәбез түренә, Эльмира. Һәм сезнең көчле алкышларыгыз, кадерле дуслар, безнең шибәр җырчыбызга Эльмира Нагыймова. Сез беләсез, менә хәзер сезнең каршыгызга. Тагын бермебезне. Тагын берсен. Тагын бармы әле? Әйе, тапшырырга. Мөхтәрәм тамашачылар, игътибар экраннарга TMTV Production номинациясе. TMTV Production тәкъдим иткән иң яхшы клип номинациясе. Илназ Гарипов «Әй шабабыз». Илгәрәй «Пар булсын дөньялары». Иршат Сафин «Ак Идел буйлары». Шаулап ага сулары, шул ягыларга Рәхим итегез. Шабыз. Әкрен генә. Эй, җавапбыз! Илназ Гарипов. Илназ Гарипов. Һәм инде безнең котлаулар һәм кайнар алкышлар җиңүчебезгә алтын TMTV премиясенә лаеклы җырчы Илназ Гарипов. Котлыйбыз. Рәхмәт. Һәм инде Маратка да бик зур рәхмәт, Марат. Менә хәзер сезнең каршыгызга чыгачак җырчы чүттән генә биюче булып китмәгән. Әйе, чыннан да, кечкенә вакытында ул җырлаган да, биегән дә. Әти-әнисе кем итик икән дип, кайсы түгәрәккә бири икән дип, бик озак баш ватканнар һәм күршеләреннән киңәш сораганнар. Күршеләре җырга бирегез дигәннәр. Ник ул шул кадәрле матур итеп җырлыймыни соң дип сорагач, юк, биегәнен күргәнебез бар, лучше җырласын дигәннәр. Менә шуннан бирле Ришат җырлый гына. Бер дә биби. Сәхнәдә Ришат Фазләхмәтов. Barma milim Tağlar minip Tağlar düşəsin Var ormanlar ötüp Dingizlerini kişip Tuzlu sular Kupmişəsin Jirdən miken Hələ kökdən miken Mina digən bəxit aşkışı Kökdə bulsa Benim ağlar idim Bolsa garip olsa bastışı Öter yolum Kirtelerden tıram Sikilteler şırı yolumdan Ezilim mali Ezilim var dünyadan
Бәхет açtı kimenin kulağında Jirden miken elle gökte miken Bana digen bәхет açtı Gökte bulsa beni bağlar idim Bulsa garip olsa bastışı Hava! Helal dostlar birgele! Hava! Hayalımda zenger kokene gizem Dingizlerini ingelep ütemin Kungele türlerimde yaz kıyaşım inim Yazdan bәхет nazılar kütemin Jirden miken, elle kökte miken Bana digen bәхет açtı Kökte bulsa beni bağlar idim Bulsa garip olsa bastışı Kökte bulsa beni bağlar idim Bulsa garip olsa bastışı Yazdan bәхет nazılar kütemin Rishad Meramlar Fatih bilan birgalashib matrishlarni tomosha yashar ekansiz do'stlar. Esenlikda davomda ko'rishik. Rahmat toza. Alkışlar. Zor rahmet. Menajerçiler köp diler. Şep bit. Her birisi üzünçelikli qaysidir yağı bilen ayrılıp tura. Mesela İlsiye Bedirginova. Bilesizmi xalq ana nishka yarata. Konsertlarına xalq ağılıp yeri. Бик тә үзенчәлекле шул безнең Илсия. Ул бит беләсеңме, концертына килгән тамашачыларына миңа чәчәкләр түгел, ашарга алып килегез дип әйтә икән. Хәзер менә шушы сүзләреннән соң халык аңа бәлешләр, өчпочмаклар, каз үрдәкләр, хәтта сөтләр дә алып килә ди. Бигрәк тә юмарт, киң күңелле инде безнең халык. Шулай бит? Соңгы концертларда хәзер Илсия ризыклар сорамый. Нигә? Чөнки бер тамашачы алып килгән колбасасын браво, браво, браво дип ялгыш хисләнеп Илсиягә җибәргән. Шуннан ни булган? Илсия чак кына исән калган. Фирдәүс, беләсеңме? Хәзер Илсия колбаса иш әйберләрне бөтенләй ашамый. Синең фигурасын күргәнең бармы? Юк. Менә шундый фигура булдырыр өчен хатын-кызга 3 кенә әйбер кирәк. Берсе тренажер, массажер һәм ухажер. Вау. Каршылыгы сәхнәбез түрендә Илсия Бәдретдинова. Akşa yaratam, akşa bile yaratmay. Küplegene karışsam da derdi yenige de artmay. Elleriler işlep varım kiseye akşa dolmay. Benim bu yallansam da niyedir bayıp bulmay. Bulmayın da bulmagaş, sabalarda tulmagaş. İçmezsem birer alıyan ağzımda oturmagaş. Bulmayın da bulmagaş, aktanışta tulmagaş. İçmezsem birer alıyan zorla çelik bulmagaş. Milyonlar bulsam inde kalganım tavır idim. Kürşilerini utta salap Mercedes alır idim. Zuriga beyir salır idim. Dingizige varır idim. Ondan kaytkaş hayırga da 100 tenge salır idim. Bulmayın da bulmagaş,
шушы премияға шақырдылар әлі көпме кішінің қиялы еді. Да-да. Arşalarda durmağaş, içmezsem birer alayım süt yumuşa bulmağaş. Bağlayınca bulmağaş, elmetlerle durmağaş, içmezsem birer alayım zor neftenlik bulmağaş. İşlep bayı bulsa atta bolar edi akşalı. Küpme şigelep tartsa da kiyerge yok şalvarı. Akşa deyip şabışabız yağılgan şıkartayıp. Durmasalar arttan edip boyunda bulmay bayıp. Bulmayınca bulmağaş, sabalarda dolmağaş. İçmezsem birer abıyam bazanda oturmağaş. Bulmayınca bulmağaş, aktanışta dolmağaş. İçmezsem birer abıyam zor naçalnik bulmağaş. Bulmayınca bulmağaş, dürüst jirde dolmağaş. Jırlap kına bayıp bulmay surap sayan bulmağaş. Bulmayınca bulmağaş, dürüst jirde dolmağaş. Jırlap kına bayıp bulmay surap sayan bulmağaş. Jırlap kına bayıp bulmay surap sayan bulmağaş. Ad rahmet sizge. İlsiye Bedreddinova. Әйтик шаблыклар алып киләләр дип һәр вакыт. Юк, монда бу инде булмагачлы акча биргән булырга тиешләр. Ачып кара әле, Илсия. Нәрсә? Ашамлыкмы? Әмма син аны... Сәтсәкләр. Так. Печеньелар, шоколадлар. Син аны ишин караганда йөзләр уллар булырга тиеш. Зур рахмәт сезгә. İlsiye Bedreddinova. Акчаларын җый, Илсия. Бу бүгенге концертка гонорар сиңа. Аны җиңүчеләрне артыннан җигрәсеңме? Алдагы лауреатларның исемнәрен дә белергә вакыт җитте. Чиратагы номинация Тамашачы мәхәббәте. Номинантлары экранда. Тамашачы мәхәббәте номинациясе. Ришат Фазлыахметов, Сәләм әйтегезче, Кушкайлар. Ленар Сәйфиев, Көтәм. Айфара, Акаев. Инде хөрмәтле кунаклар, тамашачы мәхәббәте номинациясе җиңүчесе исемен атап, аңа лаеклы бүләген тапшырыр өчен сәхнәгә Яңа гасыр телерадио компаниясының генераль директоры урынбасары Тимирҗанова Мәдинә Фатих кызын дәшәбез. Хәерле кич дуслар, бәйрәм белән сезне, матур бәйрәм белән. Победитель Ришат Фазлыахметов. Ришат Фазлыахметов. Ришат моның кадәр куанганын күргәне уйны. Хәтерлим, бер ел элек улы тугач шулай куанды ул. Хәзер инде TMTV премиясын алганда куана. Ришат Фазлыахметов. Инде хатын-кыз башкаручылар арасыннан бу исемгә кем лаек булыр икән? Менә хәзер үк белербез. Игътибар экранга. Тамашачы мәхәббәте номинациясе. Илмира Сөләйманова, Балам ачы шул, балам. Хәмдүнә Тимергалиева, картаясы килми һич тә. Гөлназ Солтанова, бүләк итәр идем. Мәдинә Фатыйгына әйдәгез рәхим итеп, менә кайсы шады шусын әйтегез, конкрет ачып та тормасагыз була. Итак, Эльмира Сулейманова. Ул да бу
Бүгін жыршылар зонасында мына көреміз ол әкрен генә сәхнәгә шығып келеміз. Енді әлбетте алқышларға күмәбіз. Эльмира Сулейманова. Эльмира бүгін Клеопатраны хатırlата хаттаки. Сенің фантазияларыңды. Әлбәттә. Эльмира Сулейманова. Һәм менә ТНТV премиясына өстәп тагын бер күчтәнәш. Тәмле күчтәнәш. Біз құтлайбыз, шылаптан құтлайбыз. Эстрадада клиплар төшеру схемасына қайтайық әлі біз дейміз, чөнки бит MTV Production-ны алып барабыз. Эстрадада клиплар төшеру схемасы ол бик гади. Бүтін яхшы әйбер бірге тупланган булырга тиеш. Шибәр актриса, актер, диңгез буе һәм иң мөһиме шәп машина. Мәсәлән, Ринат Гилфанов клибында Porsche Cayenne. Ранил Нуриевта Cadillac, ә Иркәдә BMW. Ялгышасың Гөлназ, иң кыйммәтле транспорт асафныкы. Хәтерлисең, аның 90-нчы елларда трамвайчы кыз дигән клибы бар иде, ме? Менә трамвайның бәясе, бик беләсегез килсә, 19 миллион. Бу синең Porsche Cayenne һәм Cadillacка караганда кыйммәтрәк. Беләсеңме, менә безнең алдагы хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз миллионнарын кесәсендә калдыра бугай. Чөнки аның клибындагы иң шәп транспорт җигелгән ат. Клип төшерү павильоны ферма. Әйнде актерлар ул зур кастинг аша үткән алдынгы колхозчылар. Синең сөйләвеңнән һәм сәхнәгә чыгып башкан менә шундый горур егетләр кызлардан біз башкаручыны танып аңладык. Бугай сәхнәбез түрендә Нурлат Мишәре, Фирдус Тәмаев. Гомер үтә, нигә үтә? Yollar arıtı, yol yımgağı, süte. Ut yaşlıke, mut yaşlıke. Sizdirmişe, halsiz kartlı, kilip jite, yaşap kalayım. Yanıp kalayım. Bu tırmışta, iyigelikle, izler salayım. Yaşap kalayım, yanıp kalayım. Bu tırmışta iyigelikle izler salayım. Ben sizi işitmeyeyim. Kazan payına aylar tügel, yıllar tügel. Günler yolum barma dur, işler bizi armaz tamaz yüreklerine. Zimmiş olur, girip görür gömerkeze. Yaşap kalayım, yanıp kalayım.
Әнә җиргә яңа сабый аваз сала. Хаялларны ашырырга бу дөньяда син дә мин дә җирдә туган. Әйдәгез бергәләп. Яшап калыйк, яшап калыйк, янып калыйк, янып калыйк. Бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Яшап калыйк, янып калыйк. Бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Нурлатларда игелекле эзләр салыйк. Казан рәхмәт. Автор башкаручы Фирдус Тимая.